Резида, сен нәрсәгә төрек телен өйрәнергә уйладың? Беренчедән мин телләр өйрәнергә яратам. Гарәп телен, инглиз телен беләм. Һәм инде бик каты кызыксынам төрек культурасы белән. Чөнки алар безгә якын, теле дә якын, ничектер культурасы да Европа белән Шарык культурасы бергә тоташкан урын, шуңа бик яратам. Шуңа Алла бирсә өйрәнермен дип өметләнәм. Төрек телен өйрәнгәч, аны кайда кулланмакчы буласың? Минем дусларым бик күбесе Төркиядә яши, укый. Аллаһ бирсә, бәлки аларга кунакка барырмын. Һәм дә монда да төрекләр бик күп, бәлки тәрҗемәләр дә ясап булыр. Наверное, больше после обеда, да, устраивает? Бик ошый төрек культурасы һәм Төркиягә барганда сөйләшәсем килә, аралашасым килә һәм төрек телендә литератураны укысым килә. Бәлки Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, бәлки шундый вакытлар җитер, Төркиягә укырга китермен дә бәлки һәм шуңа күрә өйрәнәм. Һәм дуслар булганда төрек телендә сөйләшергә ул удобнее дип әйтеп була. Шуңа күрә өйрәнәсем килә. Төрек телен авыр булыр дип уйлыйсыңмы? Юк, мин болай сөйләшкәнем бар әзерне, Төркиядә, Стамбулда булганда һәм ул безнең татар теле белән бик якын. Минем уйлавымча, без тиз өйрәнербез аны. Надо определить, сколько будет, какой уровень. Так, где у меня телефон?